Әти әни, сезгә хатлар язам, белә торып барып җитмәсен. Шуңа күрә тугарылып язам, бар дөньяның тәтеп тетмәсен. Сез эшләгән колхоз бүген мәрхүм, миликләре күптән таралды, гөрләп торган авылыбыз сырхау, әллә нинди афат яралды. Фермалары бушап, тынып калды, барысы да хәзер ташланды. Баксаң, элек яши белмәгәнбез, капитализм төзи башладык. Авылдашлар сафы сирәгәйде, бик күп өйләр буш утыра. Ишелеп турган иден басуында чүпчар үлән шашып кытыра. Авыл түгел, иле зыян күрде, үзгәртеп кыру дигән давылдан. Оныкларга бер күрсәтер өчен күркә таба алмыйм авылдан. Мәктәбебез күптән юкка чыкты. Урамнардан чапмый бер бала, зәһәрләнә, шәһәрләнә халык. Авыл белән милләт югала. Әти, әни, бик борчыдым бугай, тыныч булсын сезнең җаныгыз. Авыл төзек, колхоз гөрләгәндә, шәп чакларда китеп калдыгыз.